Бишпышма КВН командасы. Қаршы алабыз. Xayrli kech Akbars. Sizning qarshingizda Bishpishma КВН komandasi. Татар лигасының дебютатлары буларак көп сөйләшеп тормыйк егетләр. Башлыйк. Hey! Һәм дә безнең беренче миниатюрабыз. Күз алдыгызга китерегез, шәһәр малай авылга Садикка кайта. Самолет. Машина. Вот. Сен кая киттең? Безнең белән уйнамыйсыңмы әллә? Егетләр, гафу итегез. Дуслар, күз алдыгызга китерегез, мальчик с пальчик кроссовка кигән. Эй! Чыгарыгыз! Киләсе миниатюрабыз дәрестә булган хәл. Исәнмесез минем яраткан укучыларым? Исәнсез. Утырыгыз. О! Кайсыгызның эше бу? Мин түгел, син мәле? Синекеме? Юк, билкә түгел. О! Ага, роза чәчәге. Аның шыпыларын алыргадыр бит инде. Күз алдыгызга китерегез, кыска телле бака. Егетләр, беренче кыймак тиерле була диләр. Ә безнеке бөтенләй янды бугай. Сәхнәдә Бишпышма командасы. Рәхмәт дуслар.